Бүгін бізде ұлы байрам, ұлы тантана, яздың ең матур, емлі күндерінің бірінде гимназия бөдудінің қарлығастарын, 11-ші класс оқушыларын зор тұрмыш кеңліктеріне асыру, хуңғы қаңғырау тантанасына бағышланған линейкаға сақыра. Бұл тамашаның сәбәпшілері, бұнаулар, қаршы алығыз. 11-ші класс оқушылары, класс етекшісі Құрбанова Гүлнара Мұхаммед қызы. Б классы оқушылары, класс жетекшісі Алексеева Ольга Владимировна. А классы оқушылары, класс жетекшісі Садырдинова Альбина Құзатислан қызы. Б классы оқушылары, класс жетекшісі Лапкарева Елена Геннадьевна. Б классы оқушылары, класс жетекшісі Мұхамедянова Регина Азат қызы. Тантаналы линейканы асыру үшін республика флагын көтеру құқығы оқу алдыңғылары 11-ші классы оқушылары Гатаулина Зульфия, Укамиева Елена, Хабибуллина Ләйсәнге берілі.
кадерле хатирәләрне төшерә. Яқты класстар, Акбур менән хызланып беткән тапта, кайдадыр югалып калган көндәлек. Беренче ярату, талапсан укытучылар, ата-әсә кәңәшләре, беренче уңыштар. Кыңгырау сымы моңлылар, шатлыклылар, кызыңта угында курдур тормышка аяк басуыгы хәбәр итәү. Әмма кайда гына булсагыз да, туган гимназиягында Аңа кыңгырау башлап алып сыга, һәр яшьлекте тормыш юлына. 11 ел буе кыңгыраудар сымы сокыру булды һәр бер дәрестә. Бүген улар сокыру хакында алда торган зур эшкә. Сыгарылыш класслары укучыларын һуңгы кыңгырау тантанаһы менән котлау өчен һүзе гимназиябыз директоры, Башкортстан Республикаһы Дәүләт Йыелышы Курултайы депутаты, социология фәннәре кандидаты Рөстәм Рифат улы Ишмөхәмәтовка бирәбез. Кадерле рус укучылары, хөрмәтле ата-әниләр һәм укытучылар. Инде бүләгүләр бүгенге кыңгырау байрамын исән кулда котлайм. Бергә тик уңышлар, һаулык һәм сыгарыс укучыларына тик кешеләргә генә сыгарыс имтиханнарны тапшырырга. Һәм инде буйрук гимназия и разрешите ознакомить с приказом по гимназии о допуске учащихся 11-9 классов государственной итоговой аттестации. На основании решения Педагогического совета 22 мая 2009 года, протокол номер 12, приказываю: первое. Допустить государственной итоговой аттестации за курс среднего полного общего образования обязательным экзаменом по русскому языку и математике и экзаменом по выбору учащихся 11 А класса в составе 19 учащихся, учащихся 11 Б класса в составе 18 учащихся. Допустить государственные итоговые аттестации за курс основного общего образования обязательным экзаменом по русскому языку, башкирскому языку, математике и экзаменом по выбору учащихся 9 А класса в составе 22 учащихся, учащихся 9 Б класса в составе 22 учащихся и учащихся 9 Ж класса в составе 20 учащихся. Желаю вам всем успешно сдать экзамены, а сегодня это праздник, символ последнего звонка, подтверждающий конец учебного процесса, и для вас начинаются экзамены не только по предметам, выбранным вами, но и настоящий экзамен жизненный. Желаю вам искренне выдержать с успехом эти все экзамены, поступить в высшее учебное заведение, те, которые вы мечтаете, правильно сделать выбор профессии и добрый путь. Муниципаль районы, Бәләбәй районының социаль һораулар буенча хакимият башлыгы урынбасары Дилбәр Гайсан кызы Фәтхетдиновага бирәбез. Рәхим итегез. Хәерле көн, кадерле укучыларыбыз, хөрмәтле укучыларыбыз. Бездә Бәләбәй районының муниципаль районының хакимият башлыгы Юрий Александрович Бурбилов исеменнән ысыл күндә кайнар тәбрикләйм. Хөрмәтле укучыларыбыз, имтихандарыңызды ilk бишлегә генә тапшырып, безнең республикабызның һәм Рәсәйебезнең лаеклы гражданнары булып, үзегезнең теләгән һөнәрләрегездә хайлап, икән имән генә юлларга хәерле юл теләйм сезгә. Хәерле юл сезгә. Кадерле 11-нчеләр, уку дәврендә тилгел алдынгылар рәтендә булдыгыз. Предмет олимпиадаларында, спорт ярышларында, үдешмәкәр сәнгать конкурсларында призлы урындар яуланыгыз. Гимназиябызның данын күтәрүчеләрдә һез, гимназия советы, һезнең уңышларыгызны мәңгеләштерергә карар итте. Бүген тантанабызда Йондызлар аллеяһы булдыру хакында игълан итә. Белем кишмәдәме, безгә уңай кешене караңгыдан тартып алып, нурландыра кешене. Хәзер игътибар,
Bizim yıldızlarımız. Fen yıldızı nominasyasında yengilçiler. Национальная образовательная программа «Интеллектуально-творческий потенциал России» награждает дипломом второй степени ученицу 11 Б-класса Уканееву Елену, лауреата Всероссийского заочного конкурса «Первые шаги в науку. Секция краеведения». Очень отрадно вручать этот диплом, так как этот диплом российского уровня мы сегодня только получили его по почте. Лена участвовала в российском научном конкурсе «Первые шаги в науку» секции краеведения и получила диплом второй степени по всероссийскому уровню. Поздравляю! Администрация Башкирский гимназий-интернат награждает Уканееву Елену, ученицу 11 класса, за высокие достижения в области науки. Также награждается Фаррахова Фидалия дипломом первой степени национальной образовательной программы «Интеллектуально-творческий потенциал России», лауреат российского заочного конкурса «Первые шаги в науку», секция литературоведения. Фаррахова Фидалию также поздравляет администрации Башкирский гимназий-интернат за высокие достижения в области науки. Такой же грамотой награждается Гиниатуллина Альбина, ученица 11 Б-класса. Бегом. Рафикова Вена. Кабильбуллина Лейсен. Емельянова Татьяна. Валиева Света. Галиева Света. Фаррахова Динара. Кузьмичева Диана. Минибаева Лейсен. Минибаева Лейсен. Кайбрахманова Эльза. Акпандиарова Сарбинас. Багуманов Ильдар. Мутависова Лейсен. Шакирова Юлия. Исамова Ильзя. Разиева Диля. Бурангулова Лейсен. Құттықтауларға бөтәрізден қосылады. Никифоров Сергей. Мухаммедшин Алексей. Гатауллина Зульфия. Кеше ғұмыры мәктәп юлы аша, мұңлы бір ер кеуек һуҙыла, белем һуҡмаҡтарын яра-яра, киләсәккә юлы һуҙыла. Сахна йондоҙ номинацияһында еңеүселәр. Администрация Башкирский гимназий-интернат награждает Агишева Эдуарда, ученика 9 А класса, за активное участие в общественной жизни гимназии и за высокие достижения в области культуры. Шакируллина Азамата. Бурангулова Дамира.
Имангулова Булата. Юмадилову Дилю. Файзрахманова Ришата. Бикбулатову Лиану. Шаймарданову Гульсину. Абулгатину Лилию. Абайдулину Гузель. Шеврек, югырып. Hayırlı yol birge okuvchilar, maqsadlarga borib yetgan, olda hindi zo'r yarışlar kutar. Yozmishdalar bo'lib ketgan. Спорт yulduzi номинациясында еңүчеләр. Администрация Башкирской гимназии-интернат награждает Габдрахманова Ильсура, ученика 11 класса, за высокие достижения в области спорта. Мухаметова Алмаза. Худайназарова Мурата. Гадимуллина Альберта. Галимова Айнура. Гариева Линара. Чернявского Руслана. Гумерова Радмира. Туфатуллина Марселя. Багабиеву Ильину. Гумерова Рустама. Мутаева Ильдура. Мандриеву Люзу. Дайте мне пример. А то на соревнования сегодня. Мирсаяпову Лиану. Сахина Ильнара. Кашкулина Ильдара. Валерьянова Гильзера. Раилову Гульшот. Бында. Күлдәрегездән бүген шатлык тоела, күңелегездә туа шигырьләр. Ходай һезгә үзе халат биргән, без теләйбез һезгә тик үрдәм. Bilim yolduzi номинациясында еңүчеләр. Администрация МГУ Башкирской гимназии-интернат награждает Курбанову Азалию, ученицу 9 А класса, за отличную учебу и активное участие в общественной жизни гимназии. Аблутаюрову Светлану. Аминева Юлая. Куделя Сергей. Худайназарову Айгуль. Хайруллину Регину. Бикинина Азамата. Имангулову Наркес. Кадерле дуслар, бу йолдызлы юл һезне якты киләсәккә алып барһын. Туган гимназиябыздан башланган инеш зур елгаларга, тәрән дарьяларга, диңгез океаннарга алып сыкһын. Һәр кеше табыр үз юлын, һәр бер кеше
табар үз ерін, үміліп қалмас алтын бүртіктер, бұлдар сақта біздің көктер. Барған хайын білім юлдары, күтәрілер тағы юғары, яулай яңы кеңліктер, бұлған сақта хедей көктер. Әлі қасан ғына мәктап тұпаны аша үңген үнеген, 11 ел фидел майда өсіп кеткен. Бірге бала сақтар көрген сәлемді бірінші класс ұстары тапшырыр. Олардың білген әйтір бүлдері бар. Tezden yoldan barabız, ona selep alabız, günden alıp kalaha, yeşergen tıkkaytavuz. Koyun hasretler, ütreklerden güzel yolumuz, durmuşka aşağı kurken, ezel her dilegigil. Ezel valizde berabez, dik düşke okarga, gimnaziyanın danım, sağlı artarımga. Telaş bulup okular, kırışlar hayatım, kalkılış atan her kızaklar, her tuğan ilim. Ben güzel gimnaziyum, gimnaziyum mır tutlak, edersen umarlarım tip her bölgesi tutlak. Hüsniye'de gimnaziya, kırmır, dürtger, işker, yer hızlanır, öğrenir, öğrenken her bir işker. Yes, kavrasına kızgar, inti alıp yoldarha, dur umuşlar yolдар bıhız. Kızga barır yoldarha. Rahmat iskey, dostlarımız, sizin yılı hüzlerge, izgi, iflas dileklerdi, haklar, ümitlerle, mektep yolları, kadirlerin bölüdür, izgi bilim yurdunadır. Hamdegir, düz yaşagir, yaşlı okul, tikdir okul, ıslı cilesetke, yaptı hukuk kalıdır. Bizim devap unutmaz. Dev ayıklatlan günü. Dev başlat mektebi işleri. Vurulup atlan günü. İskey saktan, gündür, ayamaysa bugün. Elle bule gitmeyine, yıldızlarını ayaz göktegi. Yıldız bulup, bakağındaydı, günümdeki rahmet hisleri. Maturitib yaşarganin harflergine öğretmeyhem. Öğretsenin işlerge bilesekte darış kışı bular. Maturitib yaşargan yıllar uzirdik tağı kaydırdık hanı. Koştuklarday parçalatırızdık varını. Ukutulsun yılmayı koşlar yüreğim uğarak mağyerin yıllar. Him harflergine öğretme turitib yaşarga. Him harflergine öğretme
туган телем күп елдардан бирле. Сәскә ата йөрәк түрендә, әсәй тигән иң беренче һүзде. Мин әйткәнмен туган телемдә. Сәскә тотып сыктым бүген, укытусым һинең каршыңа. Ысын йөрәктән баш иябез, рәхмәт әйтеп барыһына. Анатымдың бере башкорт теле, икенчесе бөек рус теле. Рахмат сезгә, спасибо. Ике телле безне иттегез. Хөрмәтле телдәфит, дәскәләрне кабул итегез. Указканы тотып кулдарга, карталардан илдәр игләнеп, дигезләрдә, океандарда китеп, кутупларны менеп күзләнеп. Бүген бына атлап кичәбез. Рәхмәт әйтеп сезгә ысын йөрәктән гөлләмәләр бүләк итәбез. Тормыштагы мәсьәләләр катмарлы булмаһындар. Калган укучылар һезне яратып тыңлаһындар. Һәр баланың йөрәгенә урау юлдар итә. Шул юлдарды таба белгән һезнең якын кыйратына мин хакланам укытучы, мин баш иям укытучы. Күпме гомер китерһәк тә, күңелебезнең тылсым кошы һине эзләр балалыктан, һине табыр яхшылыктан, сабырлыктан, батырлыктан, ябайлыктан, матурлыктан. В вашей школе родители Курбан угыллары Мөхәммәд кызына бирелә. Бүген һезнең өчен шатлык елы, бер аның булды. Һәр гомернең иң саф, иң натлы, матур мәле баласак менән хушлашу, мәктәп елдары менән табулашуга йыелдыгыз. Бүгенге байрамды һезнең олы тормышка аяк басу көне дип атарга була. Мин һезнең һәр берегезне беләм һәм яратам. Без һезнең менән озак еллар бергә булдык. Һезнең менән хушлашу бик моңһу. Минем өчен һез үсеп буй җиткән балалар, туган йортыгыздан, атай, әсәй кысагынан сыгып, үз аллы тормыш юлына басусы кусылар. Мин һәр берегез өчен тулкынланам һәм борсылам. Ышанычлы адымдар менән үз максатыгызга ирешерһегез дип уйлайм. Алдагы сыгылыш имтихандарыгызды уңышлы итеп тапшыруыгызды теләйм. Гимназия йөзенә кызыллык килтермәҫһегеҙ дип уйлайм. Изгелек, сабырлык, эшһөйәрлек, уңыштар һеҙҙе бер ҡасан да ташламаһын. Хәйерле юл егеттәр, уңған, аҡыллы ҡыҙҙар, юлдарығыҙ уң булһын, күгебеҙ яҡты булһын, аҡ бәхеттәр, аҡ юл һеҙгә. Донъяла иң яҡын, иң ҡәҙерле кеше кем? Бала саҡта төн йоҡлап ҡалдырып, һине кем ҡараған? Илағанда сағына алып, кем йыуатҡан? Беренсе тапҡыр ергә баҫҡанда кем етәкләгән? Әсәй, атай ул. Хөрмәтле Вера Сафиулловна, һүҙ һеҙгә, рәхим итегеҙ. Башҡорт гимназия интернаты администрацияһы һәм
Sizi hoşu bugünkü tantanalı bayram, Kumlu Kumlara bayramıyla, Atar Serer ismiyle kaynar kutlayın. Sığarız uykusıları hizge, gelecekte bu yolumuza dürüst tapıp, ilimizin keremli kişileri bulun dileybiz. Uykusılar hizge, uzun ömür, selametlik, sınıflı niyazılar. Varımızla bayramıyla. Баласа, сафлы, ихласлы, тоғрылы үйлі. Неге ғымшылай тезетіп кетәрін ген? Бик ауыр хинің менен хушлашуы. Мен хине төштәрендә күреп хақмын. Бір-ике минутқа булһала, кире кайтарғым киләсәк. Қадірлі достар, біз бәләкәйдән шордарына уйнарда яратты. Олар біздің үшін футбол клубы. Бұшта ұсқан болып табылды. Бүгінден инде ол ер шары. Мәктәп тупармашы ортақ сығу менен бітті ұдалы тұрмыш күтәсі. Күгіл яғдай, жираттар ер шары сығандай. Үлгә құдырдай біліп дәртті тіге. Күгәрсин, тыныслык һәм бәхет құшы. Һеҙҙең дә гимназия тамамлаусылар, офоҡтарығыҙ киң, атыр таңдарығыҙ киләсәгегеҙ яҡты, саф, аяҙ булһын. Юлдарығыҙ йәйғор нурындағы төрлө аллы-гөллө нурҙар менән яҡтыртылһын. Әфәнем, шордарҙы һәм күгәрсендәрҙе, күңелебеҙҙәге яҡты зыялдарҙы күккә осрайым. Шул зыялдарыбыҙ артынан изге юлға сығайым.
tırmıştığın adışı. Kılıç tau. Kırmar sınlay. Tuğlar bakır sınlay kıngırav. Yakta yolda tilep, motorlukta ündep, havulaşa kömüş kıngırav. Мәктәбенә илтер юлдар була, бала булып килә алдахым. Йылдар үткәс килә, һаумы тип, бала сакка кулым һунахым. Баласа түкән хезмәтләрдә ялан аяк йөгер үтәргә, бар дөньяга озып сабый булып, күбрәкләр туып китәргә. Бала сактан ничек аерылырга, юлда кайда алып китәләр? Язмыш ишекләре асылырмы? Унда мине кемдә көтәләр? Кыраударға явап табырмы? Мөхрамат, бер хурат. Бала сақтан муху аваз булып, яңрар хәзер кулга кыңгырау. Хушлыктагым дуслар, устардарым, бала сагым яшьлек мәхәббәт. Барлык хисләр бында ихлас һәм ысын, бөтәге өсөн сезгә мең рәхмәт. Кадерле сыгырныштар шугыслары, мәктәп дәврендә һез мең дәрстә кыңгырау тавышы ишеттегез. Ә хәзер һезнең өсөн, фәкать һезнең өсөн, һуңгы кыңгыраусылар мәл етте. Бүгенге һәмнең һуңгы звонок һаулашу көнен белдерә. Бүгенге һәмнең хыялларның ысынга әверелгәнен һиздерә. Һуңгы кыңгырау бирү хукугы 11-нче класс укучысы Кашфури Илдар һәм 1-нче класс укучысы Халикова Алхуга бирелә. Шундай көндür, улы байрам күрде, үзгәртәле куя язмышты. Мәктәп менән хушлашу хукмагына сакырыр мәл дә йитте. Рәхим итегез.
Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Бүтәгезгә дә исәнлек, һаулык һәм уңышлар.